Районыбыз агрофирмалары шикәр чөгендере казуына дәвам итә. Басуларда көнне төнгә ялгап 16 куватлы ропа комбайны һәм 4 төягеч эшли. Район басуларыннан барлыгы 9167 гектар мәйданда тамыр азык аласы бар. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, 19 сентябрьгә татлы тамыр 3500 гектардан җыеп алынган. Бу барлык мәйданның 38% дигән сүз. 144 мең тонна шикәр чөгендере казылган, уртача уңыш гектарыннан 411 центнер тәшкил итә. Тамыр азыкны алу буенча гектарыннан 500 центнер уңыш белән Зәй агрофирмасы лидерлык рәтендә бара. Шулай ук Восток, Зәй шикәре агрофирмалары да калышмый. Биредә уртача уңыш 420 центнер. Нива җаваплылыгы чикләнгән ширкәте инде шикәр чөгендерен алып бетерүгә иреште. 800 гектар мәйданнан алар 24 мең тонна татлы тамыр казып алдылар. Район механизаторлары октябрь ахырына шикәр чөгендерен алып бетерүне планлаштыралар. Адилә Аврханова, Юлия Ершова, Татарстан хәбәрләре.